галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһка мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатih, ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, эй иман ияләре, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ягъни Аллаһның әмерләрен тиешенчә үтәгез. Аллаһның харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Раббыбыз Аллаһ безгә хәерле тормышыбыз, дөньябыз һәм ахиратыбыз өчен кирәкле булган гыйлемнәр бирә. Ул гыйлемнәрне без гаиләдә әти-әнидән алабыз. Мәчеттә остаздан, имамнан, абыстайдан алабыз. Кечкенә вакытта балалар бакчасында безгә калак тотып ашарга өйрәтәләр һәм ул гыйлем гомер буе безгә кирәк була. Мәктәптә безгә төрле фәннәрне өйрәтәләр. Кайбер гыйлемнәр тормышта кирәге дә чыкмыйдыр. Алар онытыла. Кайбер гыйлемнәр шәшең агарып, сакалларың агарса да хамман сиңа кирәк булып тора. Хатасыз язырга өйрәтәбез балаларны. Бер өйрәнмәгән гомер буе хата белән яза. Ярый инде хәзер телефоннан язганда телефон үзе сине төзәтеп бара. Ансы да булмаса бөтенләй хәтәр кайбер кешеләрнең язулары. Балаларга өйрәтәбез ирән тапкырлау таблицасын. Ул сиңа һәр вакыт кирәк була дибез. Менә шушы дөньяда, бу дөньяда яшәп киткәнчегә кадәр безгә көн сайын кирәк булган гыйлем ул исәнләшү гыйлеме. Бер-берең белән күрешкәч, бер-береңә сәлам бирү һәм сәламгә җавап кайтару гыйлеме безгә һәр көнне кирәк. Һәм бу үзе бер гыйлем. Бу үзе бер әдәп булып тора. Һәм бу гыйлемне үзләштереп без Аллаһның ризалыгын ала алабыз. Бу гыйлемне белмичә, бу гыйлемнән надан булып без үз өстебезгә гынахта җыя алабыз. Исламда сәламләшү гыйлеме чыннан да зур урын алып тора. Бер мөселман икенче мөселманны күрешкәч, иң элек Аллаһ Тәгаләне искә ала һәм аның исемен әйтә. Әссәлам. Безгә билгеле булган 99 исеменең берсе Аллаһның әссәлам, имин, иминлек бирүче, сәлам индирүче Аллаһ Тәгалә. Һәм алейкум дип сезгә Аллаһның сәламе булсын дип мөселман кешесе бер-берсенә сәлам бирә. Һәм Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп аның сәламын сорый. Бу нәрсәне аңлата? Әгәр дә ике мөселман каядыр мәчеттә, базарда, кибеттә, өйдә, урамда күрешсәләр, аларның күзләре бер-берсе белән кисешкәч, алар нишлиләр? Бер-берсенә сәлам бирәләр. Хәтта хат язышканда, телефоннан сообщениелар җибәргәндә, шалтыратышып сүзеңне башлаганда да, бөтен җирдә дә иң беренче нәрсә? Иң беренче сәлам. Шуңа күрә нәрсә диләр? Әссәлам кабләл кәлам дигәннәр. Гарәпләрдә. Кәлам сөйләшер алдыннан башта сәлам булсын ди. Шуңа күрә башлыйсың сүзне сәламдәшеп. Менә бу нәрсә исламда. Карагыз, мин урамда
сезнең кайсыгызныдыр күрсәм, сез мине күрдегез, мин сезне күрдем. Мин Аллаһка дуа кылам, ул Аллаһка дуа кыла. Мин нәрсә дим? Ассаламу алейкум дим. Сиңа Аллаһның сәламы, я Раббым, аңа Аллаһның синең сәламың булсын дип. Безнең үзара күрешүебез безне кем белән бәйли? Аллаһ белән. Мин Гарафи бабайнымы, Гали бабайнымы каядыр күрдем, хәтта минем сәламым беренче аларга түгел, Аллаһка. Мин нәрсә дим? Раббым, Гарафи бабайга сәламыңны иңдер. Әле ва рахматуллахи ва баракатуху дип әйтсәм, рахмәтеңне һәм бәрәкәтеңне иңдер дим. Һәм ул миңа җавап буларак Аллаһка мөрәҗәгать итә дә нәрсә ди? Кул күтәрмәсәк тә ул дуга. Бу дуга җәмәгать. Ул миңа әйтә нәрсә ди? Менә Юсуфка да Аллаһның сәламе, рахмәте һәм бәрәкәте иңсен дип дуга кыла. Карагыз. Моннан да зур сәлам булырга мөмкинме? Моннан да бәрәкәтле сәлам булырга мөмкинме? Сәламнар күп. Яшьләр сәлам дип әйтәләр, привет диләр. Исәнмесез дибез, исәнлекне сорашабыз, саумысыз дибез. Алар да яхшы кебек. Хәерле көн дибез, хәерле кич дибез, яхшы теләк. Здравствуйте дибез, сәламәтлек телибез. Мир вам дибез, шулай бит. Ләкин монда карагыз. Монда син кешегә сәлам гына бирмисең. Син аңа Аллаһның сәламын сорайсың. Всё, монда действие китте уже. Син Аллаһ Тәгалә, син эшкә күчтең. Аллаһ Тәгалә сәламыңны бир, рахмәтеңне иңдер, бәрәкәтеңне бир дисең. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ безне өйрәткән сәламнән дә зуррак, дәрәҗәлерәк, әһәмиятлерәк, файдалырак сәлам була алмый. Кайбер үзебезнең татарларга Аллаһ һәрберебезгә хидаят бирсен. Кай вакыт шулай мәчеткә ярдәм итәргә тырышкан, милләт өчен янып йөргән, аларны күргәч чын күңелдән ассаламу алейкум абый дип аңа сәлам бирәсең. Ул элекеге коммунистик совет тәрбиясе белән сиңа шикләнеп карый да, исәнмесез, исәнмесез дип куя. Әйе, без исән, рәхмәт. Ләкин мин сиңа нинди сәлам бирдем дә, син миңа нинди бирдең? Әйе, син сораштың, исәнмесез дип, саумысыз. Ләкин мин сиңа дуа кылдым. Аллаһның сәламе, рәхмәте булсын. Шуңа күрә Аллаһ безне өйрәткән сәлам белән бүтән бер сәлам да чагыша алмый. Һәм бу сәламне Аллаһ Тәгалә кемгә өйрәтте? Җир өстенә аягы баскан иң беренче кешегә. Әле ул җир өстенә төшмәгән иде. Инде ул бу сәламны өйрәнде. Бухари, Муслимда килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Аллаһы Тәгалә Адәмне юктан бар кылды ди. Һәм аның буен 60 терсәк итте ди. 60 терсәк, 30 метрлы булган, безнең кебек вак-төяк булмаган, элек кешеләр зур булган. Буен 60 терсәк итте ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әмер бирде ди Адәмгә: бар минем фәрештәләрем янына ди. Әле бүтән кеше юк, Хава юк, хатыны юк, балалар юк, бер кеше дә юк. Җир өстендә әле динозаврлар яшәгәндер, башкалары әле кешеләр юк. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: бар фәрештәләргә ди, минем ди, сәлам бир ди аларга. Сәлам бир ди. Һәм тыңлады. Алар сиңа ничек җавап бирәчәкләр ди. Менә бу синең сәламың булачак ди. Һәм синең балаларыңның сәламе булачак ди. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Бүтән кешелекнең сәламе бер-берсен күрешкәч. Каядыр анда 21-нче гасырда Гайса туганнан соң бу гасырда, теге гасырда дөнья беткәнче бүтәнесенең сәламе шул булачак ди. Һәм Адәм килде фәрештәләр янына һәм әйтте: Ассаламу алейкум дип әйтте. Фәрештәләр аңа: Ассаламу алейка ва рахматуллаһ дип әйттеләр. Сиңа да сәлам булсын, Аллаһның сәламе һәм рәхмәте булсын дип өстәп җавап бирделәр ди. Менә шуңа күрә Аллаһы Тәгалә кешелеккә өйрәткән җәмәгать, бу Пәйгамбәрбез утырып нинди сәлам бирик микән бер-беребезгә дип уйлап чыгарган әйбер түгел. Бу Пәйгамбәрбез түгел, Адәмнән башланган сәлам. Шуңа күрә без шушы зур әманәтне бүген иман ияләре саклыйбыз, балаларыбызга өйрәтәбез һәм
алдағы нәселләргә тапшырабыз. Бу нәрсә Аллаһның өйрәткән сәламе. Шуңа күрә «Ассаламу алейкум» дип фәрештәләрне сәламләде атабыз Адәм. Һәм без белгән «Ва алейкумуссаламны» кайтарды аңа фәрештәләр. Бу Бухари һәм Муслим риваятларында килә. Һәм сәламның беләбез 3 дәрәҗәсе бар. «Ассаламу алейкум» ул беренче дәрәҗә. «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» икенче дәрәҗә. «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху» өченче дәрәҗә. Һәм сөйкле пәйгамбәрбез сахабалары белән утырганда бер сахаби килеп «Ассаламу алейкум» диде. Аңа сәлам кайтардылар да пәйгамбәрбез 10 дип әйтте. 10. Икенчесе берәү килеп «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» диде. Икенче дәрәҗә. Пәйгамбәрбез 20 диде. Өченчесе килеп «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху» дип әйтте. Пәйгамбәрбез 30 диде. Димәк, бер мөселман икенче мөселманга «Ассаламу алейкум» дип әйткәч, фәрештә язып куя 10 савап. 10 изге гамәл кылды дип язып куя бер сәламгә. Әгәр дә Аллаһның сәламе булсын дип кенә түгел, рәхмәте дә булсын дип истәсә, «Ва рахматуллах», фәрештә 20 изгелек дип язып куя. Әгәр дә рәхмәте генә түгел, әле аның тормышында, ризыгында, балаларында, тапкан малында, яшәгән гомерендә бәрәкәт тә булсын дип дуа кылса, фәрештә язып куя 30 изгелек кылды дип. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинлек бирә бер-беребезгә сәлам биреп тә күпме әҗр савап алырга, әле әҗр савап кына түгел, ул дуалар кабул булып, безгә Аллаһның иминлеге, рәхмәте һәм бәрәкәте дә килеп тора. Әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә иң хәерлесе 3нче дәрәҗә. 3нче баскыч «Ва рахматуллахи ва баракатуху» дип тә әйтү. Мөселман кешесенә икенче мөселманга күрешкәч сәлам бирү аның хөкеме сөннәт дип әйтәләр галимнәр. Ләкин кемдер сиңа сәлам биргән икән, ул сәламгә җавап бирү ваҗиб. Бу нәрсәне аңлата? Сиңа кемдер сәлам биреп җавап бирмәсәң, фәрештә гынах яза. Чөнки сиңа дуа кылды ул хәзер. Ә син җавап буларак аңа дуа кылмадың. Ва алейкумуссалам дип әйтмәдең. Шуңа күрә ваҗиб гамәлне үтәмәдең, кеше гынахлы булырга мөмкин. Менә бу күрсәтә нәрсәне? Сәламгә җавап бирүнең әһәмияте җәмәгать бик зур икән. Бик зур. Һәм алай гына да түгел, Коръәни Кәримдә Ниса сүрәсенең 86-нчы аятында Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва идә хуйитум битахиятин, әгәр дә сезгә кемдер килеп бер төрле сәлам бирсә ди, фахайю би ахсани минха ди. Сез ди аңа карый матуррак итеп җавап бирегез ди. Менә ул сиңа биргән икән, «Ассаламу алейкум» дип. Син аңа «Ва алейкумуссалам» дип кенә түгел, арттырып кайтарды. Изгелеккә тагын да күбрәк итеп бирде. Би ахсани минха ау руддуха, яки инде шул ук дәрәҗәдә ди. Бу нәрсәне аңлата? Әгәр дә сиңа килеп иман иясе «Ассаламу алейкум» дип әйтсә, синең өстеңдә ваҗиб булып тора минимум «Ва алейкумуссалам» дип аңа кайтарга. Әгәр дә ул «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» дип әйтсә, «Ва алейкумуссалам» җитми. Ни өчен Аллаһ Тәгалә арттыр диде? Арттыра алмасаң шул дәрәҗәдә кайтар диде. Димәк, сиңа «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху» дип әйтсәләр, син ваҗиб булып тора сиңа «Ва алейкумуссалам ва рахматуллахи ва баракатуху» дип кайтарга. Ә иң хәерлерәге нәрсә арттыр диде. «Саламу алейкум» дигән икән, «Ва алейкумуссалам ва рахматуллах» дисәң, шушы аятны тормышка ашырасың. Ниса сүрәсе 86-нчы аят. Ни өчен Аллаһ Тәгалә менә бу сөннәтне кешеләргә урнаштырды? Ни өчен кешеләр сәлам бирәләр бер-берсенә? Кай вакыт күрешмәсәк тә киләләр дәген, менә мин Арчадан, шул авылдан әле, хәзрәт, сиңа сәлам алып килдек диләр. Мәйтәм, машалла, кара теге бабай исән сауманда. Әй Аллаһка шөкер.
Бүтінісіне де «Уағалейкумассалам» деп, сәлем жибарасың, ол әманатны барып тапшыра. Бір-бірімізді көрмесек те, нешлейбіз? Арабызда дуслық арта. Арабызда мәхәббәт арта, қардәшлік арта. Шуңа күрә Аллаһ Тәғәлә бу сүннәтне қойды, біздің арабызда дуслығыбыз нық болсын үшін. Исәнләшә белү, бір-біріңә сәлам беру, сәламны қайтару, қаядыр сәлам айтып жибәру, фәләнгә кірсәң сәлам айтәлі деп. Біз аның белән бик яхшы дуслар деп. Менә бу безнең арабызны ныгыта. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Иман китермичә бірігізге де жәннәттә орын юк диде. Әгәр иманыгыз юк икән, сезгә жәннәт юк диде. Һәм шын-шынлыклап иман китерә алмассыз сез диде. Әгәр дә бер-берегезне яратырга өйрәнмәсәгез диде. Вы не сможете быть истинными верующими, пока не полюбите друг друга диде. Шуңа күрә исламда кардәшлек, үзара ихласлык, бер-береңә карата ихлас булу, бер-берең өчен кайгыру, борчылу бу безнең бурыч булып тора. Һәм иманыбызның күрсәткече булып тора. Шын иманлы була алмассыз диде, бер-берегезне яратырга өйрәнмичә диде. Һәм нәрсә диде, карагыз пәйгамбәрбез. Әйдә мин сезгә шундый бер эш өйрәтәм ди. Бу эшне эшләсәгез, бер-берегезне ярата башларсыз ди. Нинди гамәл диделәр сахабалар? Сәлам биришегез диде. Күрешкәч исәнләшегез диде. Сәлам җибәрегез бер-берегезгә диде. Арагызда сәлам таратыгыз диде. Һәм шуңа күрә сөйкле пәйгамбәрбез Мәккәдән Мәдинәгә күчеп килгәч, иң беренче үзенең вагазларында нәрсә дип әйтте? Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: Кешеләрне сыйлагыз диде. Ризык белән. Үзеңнең ашарыңа бар икән, күршеңне дә ашат диде. Үзара сәлам биришегез диде. Карагыз, килде пәйгамбәрбез Мәккәдән Мәдинәгә, халык көтә. Хәзер нәрсә өйрәтер микән ул безгә дип. Пәйгамбәрбез иң беренче нәрсә диде? Әйдә исәнләшергә өйрәнегез әле диде. Баштагыз сәламнан диде. Әйдәгез кешеләрне өйрәтәбез исәнләшергә. Кемне белсәң дә, кемне белмәсәң дә. Белсәң дә, белмәсәң дә исәнләшегез диде. Таратыгыз сәламны диде. Һәм Имам Ахмад Байхақи риваятында нәрсә диде? Таратыгыз сәламны, сәламәт булырсыз диде. Сәламәт булырсыз дигән сүз арагызда низаклар булмас, фитнәләр булмас, дошманлык булмас диде. Шуңа күрә кешеләрнең исәнләшеп яшәүләре араны якынайта. Кешеләрнең бер-берсенә күреп сәлам бирүләре дуслыкны арттыра. Шуңа күрә безнең бу атабыз Адәмнән башланган сөннәт булып тора. Һәм әлбәттә җәмәгать сәламның да үз тәртипләре бар. Моны пәйгамбәрбез бик кыска гына, ләкин бик эчтәлекле итеп әйтте. Нәрсәдәдер утырып баручы башта беренче булып сәлам бирсен җәяү баручыны ди. Чөнки утырып баручы ул күрми башлый бит. Диясе зуррак булган сайын, җибы зуррак булган сайын, ул башкаларны күрми башлый, пешеходларны күрми башлый. Шуңа күрә беренче кем күрергә тиеш, пешеходмы? Бездә шулай, чөнки бәреп китәләр күрмәсә. Дин буенча беренче водитель күрергә тиеш пешеходны. Нәрсәдәдер утырып баручы күрергә тиеш җәяүлене ди. Шуңа күрә беренче син күр. Сине түгел, беренче син күрергә тиеш, аннарысын сине күрерләр. Утырып җәяү баручы беренче сәлам бирсен утырып торучыга ди. Син каядыр килеп кирдең, каяндыр үтеп барасың, кемнәрдер тора. Башта алар түгел, башта син сәлам бирәсең. Чөнки син өйгә килеп кергән кебек. Пешеход башта сәлам бирә, басып торучыга. Басып торучы сәлам бирсен утырып торучыга ди. Син баскан келеш, ул утырган, сәлам бир аңа. Зур җәмәгатькә кичкенә җәмәгать сәлам бирсен ди. Чөнки зур җәмәгатьнең анда 20 кеше, сез икәү. Сез беренче сәлам бирегез аларга. Алар сезгә түгел. Яшьләр беренче сәлам бирсеннәр зурларга ди. Шуңа күрә син бүген яшь, бабайны күрдең икән, бабайның бәлки аның әле күзе дә күреп бетермидер. Ерактан шулай бит. Танымаска да мөмкин. Ләкин бабай сине күрмәсә дә, син бабайны күр беренче. Шуңа күрә яшь кеше сәламны бирсен башта
үлкен кешегә ди. Менә шулай иттереп, сөекле пәйгамбәребез кыска гына әйтеп аңлатты сәламның тәртибе. Ләкин Аллах куелган приоритетлар, превосходстволар булса да фазилатлар. Бер сахаба килеп пәйгамбәребезгә сорау бирде. Я Расулаллах, ике мөселман бер-берсе белән күрешкәч, башта кайсысы сәлам бирә диде. Пәйгамбәребез әйтте, Аллаһка кайсысы якынрак, шунысы бирә диде. Кто ближе к Аллаху, тот и первый даст сәлам диде. Менә шуңа күрә бу нәрсәне аңлата, син Аллаһка якынрак булырга теләсәң, көтмә. Басып торасың, тәк бу килә, инде миңа сәлам бирер микән хәзер, юк микән? Ладно, көтеп торыйк әле хәзер. Аллаһка якынрак буласың киләме? Беренче бир сәламны. Ярактан кычкыра ассаламу алейкум дигән, аннан ул сиңа бирер. Менә шуңа күрә кем Аллаһка якынрак, ул сәламны беренчерәк бирер диде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай ук Аллаһның илчесе сәлам бирә иде хәтта кичкенә сабыйларга. Әгәр дә сабый балалар каяндыр еракта уйнап утыралар икән, үзара нәрсәдер эшлиләр икән, пәйгамбәребез ерактан аларга сәлам бирә иде. Һәм нәрсә дип әйтә иде? Бу аларны тәрбияли дип әйтә иде. Чөнки балалар кичкенәдән кемнән күреп үсәләр? Әти өйгә кайткач беренче ассаламу алейкум дип әйтә иде, дип уларның күңеленә сеңдерә. Әгәр дә бала килеп кирде икән мәктәптән, иң беренче әни ашарга ашыйсым килә дип түгел. Тукта, сәламыңны бир. Ашаганда нәрсә дибез? Бисмиллаһ әйт. Килеп кирдеңме өйгә? Башта сәлам бир. Ассаламу алейкум әни, булды. Анда әти, менә хәзер инде сөйлә. Аш пешкән, әйдә утыр. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез галейһиссалату вассалам сабый балаларны да сәламлый иде. Һәм аларны өйрәтә иде сәламнәргә. Мөселман кешесе ничә мәртәбә көнгә күрешсә, шул кадәр сәлам бирә. Менә татар авылларында шундый гадәт бар, ул гадәтне бетерергә кирәк. Иртә белән бер күрешсәләр, авыл мужиклары, абиттан соң күрешкәч исәнләшмиләр. Ни өчен? Без бүген күрешкән идек инде ди. Мәсәлән, кул биреп күрешү бар. Бысы белән күрешә дә, өченчесенә килеп җиткәч, кем авылда үскән беләсез бу гадәтне. Өченчесенә килеп җиткәч, син белән бүген күрешкән идек инде ди, бишенчесенә күчә. Ислам нәрсә ди? Күрешкән сайын исәнләште. Чөнки бу дуга бит. Бу бит дуга. Бу бит инде ничек? Сиңа сәлам түгел. Без бүген биргән инде, син жалкымыни тагын бер дуга кыл. Пәйгамбәребез әйтте, иң саран кеше диде, сәлам бирергә саран булган диде. Самый скупой человек это тот, кто ему жалко кого-то поприветствовать. Шуңа күрә жәлләмә, бир сәламыңны. 100 тапкыр күрешсәң, 100 тапкыр сәлам бир. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, әгәр дә берегез кардәшен очратса ди, аңа сәлам бирсен ди. Әгәр дә араларына кирсә таш, агач, кыйма яки стена, шуның сәбәпле аерылышып торсалар һәм яңадан күрешсәләр, тагын сәлам бирсеннәр. Бу нәрсәне аңлата? Эз генә аерылышып торсаң да, яңадан күрештең икән, 5 минуттан тагын күрештең икән, тагын сәлам бир. Хәтта өйдә, мәсәлән, кухняда ашап утырдык, әти чыгып китте, каядыр спальняга кирип, каядыр бәдрәфкә чыгып кирде, кире чыктымы, тагын бир сәлам. Тагын бир. Чөнки араларында таш, менә ике кеше бара, бергәләп. Арада агач, берсе теге яктан, берсе бу яктан. Аерылдылар бит. 1 секундка. Менә кушылдылар, пәйгамбәрбез әйтә, тагын сәлам бирсеннәр ди. Бу бит дуга, бу бит бәрәкәт, бу безнең дуслыгыбыз. Шуңа күрә, брат, бүген күрешкән идең син белән, давай, бүтән күрешеп торам. Андай бер юк динебездә. Без һәрвакыт күрешкән сайын, очрашкан сайын күрешәбез. Һәм җәмәгать әйтергә кирәк, сүземне шуның белән тәмамлыйм. Бүген исәнләшә белмәү ул замананың бәләсе булып тора. Бу замананың бәләсе, бүген күп бәлә безнең. Ләкин бер бәлә нәрсә, без исәнләшә белмибез. Мин хәзер урам турында әйтмим. Мин хәзер бер подъездда торалар 10 ел. 10 ел исәнләшмиләр. Мин алар турында әйтмим. Мин менә хәтта мәчеттә кай вакыт. Шушы мәчеттә бергә йөргән кешеләр каядыр күрешәләр, кибеттә, башкасында. Күрмәмешкә салышып китәләр. Күрмиләр бер-берсен, сәлам бирмиләр.
Менә җәмәгать, бу ахыр заманның бер бәласе булып тора. Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассалам нәрсә диде? Хәтта белмәгән кешегә дә сәлам бирде. Белмәсәң дә, менә син күрдең бер түбәтәйле, сакаллы бер бабайыбыз, машалла бит инде, иманлы кеше бит, иншалла. Сәламыңны бир. Фәлән бабай икәнен белмәсәң дә. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу замананың бәласе булып тора. Без һәр вакыт күрешеп торырга тиешбез. Күрешкәндә аның бар доп опциялары, без кул биреп күрешә алабыз. Уң кул белән күрешәбез. Шулай бит беренче чиратта хөрмәт белән инде бездә татарларда, күп милләтләрдә ике кулны бирү бар. Пәйгамбәрбез әйтте, ике мөселман күрешеп кул кысышсалар, бармак араларыннан гынахлары явыр диде. Әлхәмдүлилләh, без күрешәбез, гынахларыбыз ява күрешкәндә дәген. Кычаклашып күрешергә була мөселман белән мөселманны күргәч, шулай бит, әлхәмдүлилләh, ерактан сәлам биргәндә синең сәламың ишетелми. Ана ул каядыр бара. Шуңа күрә пәйгамбәрбез кулын күтәргән. Бу әйбер бар. Шуңа күрә, ләкин кулны күтәрү генә сәлам бирмичә, дөрес түгел. Кайбер кеше мәсәлән машинада бара, кулын күтәрә, авызы белән дуга кылмады бит. Аллаһка дуга китмәде. Шуңа күрә моны галимнәр мәкрух диләр. Башта кулыңны күтәрсәң дә нәрсә, бу дополнительный опция. Әссәлам телдән чыгарга тиеш. Шуңа күрә ерактан булса да Ассаламу алейкум ва рахматуллах дип әйтәсең, кулын күрсәтә аңа сәлам биргәнне. Яки кычкыртасың. Менә шуңа күрә бу безне җыя, бу безне дуслаштыра, бу безне зур бер гаиләгә әйләндерә торган хәерле эш. Моны без сакларга, моны без таратырга тиешбез. Иншалла, Аллаһ Тәгалә исәнләшеп, сәлам биришеп, изге дуга кылышып яшәргә безгә насыйп итсен.